Дәвам итәбез. Иң заманча, иң популяр һөнәрләр дип актер, режиссер, композитор, язучыларны атарга буладыр мөгаен. Алдагы сюжетта аларның барысын да күрергә мөмкин. Шушы көннәрдә Әкият Курчак театрында премьера булды. Анда төп персонаж өрә белми торган көчек. Хәбәрчебез Гөлчәчәк Шәйхетдинова пьеса авторы һәм актерлар белән очрашып кайтты. Бер нинди шикләү дә юк. Тукайдан гына ерак китмәскә. Курчак театры өчен дебют пьесасын язганда Гүзәл Мөхәммәтшинга шундый шарт куялар. Тукталырга булдым Габдулла Тукайның мәсьәләләренә, үзем вакытында яшь сабый чакта яратып уккан мәсьәләләргә, аларны яңадан барлап чыгып, берничә кызык сюжетны таптым үзем өчен. Һәм инде үзем уйлап тапкан бер вакыйгага, менә бу эт вакыйгасы, өрә белмәгән эт вакыйгасын алып, шушы мәсьәләләрне утыртып чыктым. Шул бер умыртка. Шагыйрьләр безгә язалар. Чөнки шагыйрьләрдә аларның менә шундый югары хисләр турында, иносказательный форма читләтеп әйтү аларга хас. Шуның өчен әлбәттә ул инде пьеса язу, балалар театрына пьеса язу, Курчак театрына пьеса язу ул шагыйрьләрдән әйбәтрәк килеп чыга дип әйтәсем килә. Башка каптың син. Хәзер кирәгеңне бирәм. Миңа нәрсә ярдәм итте? Беренчедән үземнең яшәти булу әлбәттә. Һәм мин хәзерге балаларны ук дип әйтә алмыйм, ләкин үз баламны аңлыйм дип беләм һәм күпмедер аны күз алдына тотып, ул менә булай дисәм шатырга мөмкин, булай дисәм менә шатмаска мөмкин дип аңа карап инде. Һәм әлбәттә менә үземнең балачагымны хәтергә төшереп, нәрсәне ярата идем мин, нәрсәне яратмый идем. Менә ике буын арасында шулай чагыштырып, һәм ике буынга да якын булырга мөмкин, кызык булырга мөмкин бер вакыйга тудырырга тырыштым. Бу премьерада Курчак театры өчен тагын бер яңа иҗат кешесе бар. Композитор Илмир Низамов. Спектакльгә музыканы ул язган. Музыкасына без бөтен артистлар үзебез хәтта гашыйк. Курчакларга бик матур ятты музыка, рәхәтләнеп, җырлап биеп уйныйбыз менә спектакльдә, бик ошады музыкасы. Төп персонаж көчек өрә белми торган була, әмма бер очрак барысында хәл итә. Әсәрнең ахырында, әкиятнең ахырында, кәҗәбәтейн бит инде бүре урлап киткәннән соң алар аны коткарырга баралар. Шул вакытта эт инде үзгәләнә инде кәҗәбәтейн коткарасы килә. Шунда ул үзе дә сизмәстән ничек итеп өреп җибәргән үзе дә аңламый кала. Менә шулай итеп ул аннан аңлый. Ешнан да ди, туган телне белү кирәк икән ди. Туган телне белү нигә кирәк дигән сорау бөтенләй тумаска тиеш инде югыйсә. Бу бит табигый. Тел ул син үзең. Үзеңне бер бөтен итеп тою өчен үзеңне таркатырга юл куймаска гына кирәк. Менә шулай әйбәтләп саплап ура.